Әйдә без, әйдә утырайык, укыйгы карап хуш кулга, әти-әниләрне искә алып, Әлхәм сүрәсеннән бер дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балалардан дога кылырлар безгә. Ышанам, дога кылырлар безгә. Жаннарыңа шифа булсын әле, без укыган изге дуалар, гомерләрдә зая узмас әле, онытмас әгәр балалар. Дуа кылыйк әниләргә, дуа кылыйк әтиләргә, кайчандыр балалардан дога кылырлар безгә. Ышанам, дога кылырлар безгә. Я Раббым, газиз әти-әниләребезгә укыган дуаларыбыз кабуллана булсын иде. Я Раббым, менә шушы барыбыз өчен авыр көннәрне безгә кичерергә җиңеллекләр бир. Үзеңнең ярдәмеңнән ташлама, үзеңнең рәхмәтләреңне яудыр. Барысы да синең хәйре белән тизрәк бетсен. Амин. Килер ул көн безнең балаларда, сагыныпла искә алырга. Авыр туфрак җиңел булсын диеп, җыешып дога кылырлар. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балалардан дога кылырлар безгә. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балалардан дога кылырлар безгә. Ышанам, дога кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Безнең арабыздан киткән якыннарыбызның урыннары җмәгътә, рухлары шат булсын. Ә без инде сабыр, тигезлектә, бәхетле тормышларда яшик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт дусларым, мин сезнең алкышларыгызны, мәхәббәтегезне, чәчкәләрегезне тоям.